Безнең үзәгебез уңышлы гына эшләп китте. Әлбәттә, безнең үзәгебезнең төп максаты ул татар телен, мәдәниятебезне, сәнгатебезне Без төрле чаралар уздырырга тырышабыз, очрашулар, кичәләр. Ә инде балаларыбызга, сабыйларыбызга килгәндә, аларга татар теленә кызыксыну уятыр өчен безгә Алдынгы мәгариф проекты, акыллы уеннар ярдәмгә килә. Сез алар белән инде таныш. Әкрен генә булса да, салмак кына булса да, шушы уеннарга кызыгып, балалар дәресләргә рәхәтләнеп йөриләр һәм телен, тел байлыгын баеталар, тел лексикасын үстерәләр. Һәм инде әби-бабайларыбыздан калган мирасыбызны саклап, шулай өйрәнәбез. Өйрәнәбез. Марат Готович, бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең бүләкләрегез, китапларыгыз килде. Алар монда. Балалар укыячак, әти-әниләр өйләренә алып укып кире китерәчәкләр. Акыллы уеннар, өстәл уеннары килеп җитте. Барысы да монда биредә. Шулай бергә укытачакбыз. Тагын да баерак әйтү өчен нәрсә, нинди ярдәм эшләргә? Иң мөһиме әти-әниләрне әти әкренләп үстерергә, күбрәк балалар килсен иде. Әти-әниләр Методик ярдәм мәсьәләсендә. Күбрәк укытучылар кирәк булачак Казаннан. Әлегә безнең бер укытучы башлап җибәрде һәм бергә-бергә үсәчәкбез. Хөрмәтле кунаклар, менә шул Татарстан дип язылган стена янында төшегә фотографиягә бергә сезнең белән.